Кама-Тамага районында балыкчыларның традицион кышкы фестиваль узды. Идел һәм Шулман елгалары кушылган урынга Россиянең төрле төбәкләреннән балык тоту белән мавыгучылар җыелды. Кармакка кайсы төр балыклар күбрәк эләкте, хәбәрчебез кызыксынды. Җирле халык балык тоту традицияләренә тугрылык саклый. Соңгы елларда фестивальгә Россиянең төрле төбәкләреннән дә килүчеләр арткан. Один дядя таскал меня на летнюю до школы, а другой на зимнюю. Прелесть, природа, позитивный отдых, релакс. Фестиваль ачык, барлык теләүчеләрдә катнаша ала. 16 яшькә кадәрге балыкчылар өлкәннәр күзәтүендә булырга тиеш. Катнашучылар арасында гүзәл затлар да аз түгел. Балык тоту ирләр эше генә түгел диләр. Столько женщин на рыбалке вы видели бы. Но если у тебя муж рыбак, рыбалка – это семейное дело становится. Фестивальгә рекордлы санда 356 катнашучы җыелды. Кече сутлар инспекциясе хезмәткәрләре куркынычсызлыкны тәэмин итте. Көндезге сәгать 2дә хөкемдарлар ярышка уйнак ясады. Зачетка кагыйдәләр белән рөхсәт ителгән балыклар, шуртан, суда кебекләре исәпкә алынды. Кама-Тамагында мондый фестиваль районның туристик һәм спорт брендларының берсе булуын яхшы аңлыйлар. Едино Волги. У нас в Камском устье плюс самое широкое место реки Волга в нашем Камском устье. Кама-Тамага районында Иделнең иң киң урыны. Балыкчылык туризмын үстерергә тырышабыз. Бу урынны балык тутучыларның Мәккәсе дип әйтергә була. Кешеләр игътибарын экологияны, биоресурсларны саклауга юнәлтәбез. Балыкны бары тик кармак белән генә атларга рөхсәт итәбез. Җиңүчеләргә мактау кәгазьләре, кубоклардан тыш, заманча балык тоту кирәк-яраклары, уңайлы курткалар тапшырылды. Катнашучыларның әйтүләренчә, җиңүдә генә түгел хикмәт. Көнләшергә дә, борчылырга да нигез юк. Күңелләр шатлык белән генә тула. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кама-Тамага районы.